Qozan yanında yaşauşu əbi yetim qalğan iki onuğun priyottdan ala almayı. İgzəklərinin ətiyənilərinin faciəli tüstə ömürləri üzülgən. Həzir bir tuğanlar balalar yurtunda qalırğa mümkün. Opeka organları onlarını əbilərinə birmilər. Çünki ul iski vagonda yaşayıb. Yaşav şartları qənaətləndirmir. За один день все перечеркнули, всю семью нашу. Чарасыз калган әби кайчандыр күп кеше яшәгән йортка хәзер ялгызы гына килә. Янгында улы, аның хатынының гомерләре өзелгән. Игзәк оныклары приютта яши. Аларны балалар йортына алырга мөмкиннәр. Гөлсинә Калантаевага участоктагы йортны төзеп бетерергә кирәк. Бу аны ятим калган игзәк оныклары белән аерылышудан коткарырга мөмкин. Опека органнары малайларны әбиләренә бирми, чөнки ул иске вагонда яши. 6 кешелек гаилә кечкенә вагонда яшәгән. Бер почмакта сабыйларның йокы урыны. Әтиләре 2 катлы караватны үзе ясаган булган. Ул шулай ук бөтен гаилә өчен 2 катлы торак төзи башлаган. Тик фаҗига булгач, хыяллары челпәрәмә килгән. Төзелеш эшләрен ахырына җиткереп, оныкларын әбиләренә кайтарырга волонтерлар алынган. Этот проект, он, наверное, самый и морально тяжелый. Бу безнең иң катлаулы проектларның берсе. Мораль яктан да, чөнки кешеләрнең гомерләре өзелгән, балалар да ялгыз калган, өйдә төзелеп бетмәгән. Төзелеш чыннан да зур, шуңа күрә эшче куллар, төзелеш материаллары, матди ярдәм кирәк. Параллель рәвештә волонтерлар опекунлык мәсьәләләре белән дә шөгыльләнә. Мы решим вопрос с жильем для бабушки. Әлегә әби опекунлыкны рәсмиләштерсен өчен фатир мәсьәләсен вакытлыча хәл итәрбез дип өметләнәм. Шулай булса, Гөлсинә Калантаева яңа елны оныклары белән каршыларга мөмкин. Әби тараф булмаган кешеләр дә ярдәм итсә, яңа тормышны гаилә төзелеп беткән йортта дәвам итә ала. Алия Галиуллина, Вадим Струминский, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.